Hava температураһының түбәнәйеүе автоһәүәҫкәрҙәр өсөн мәшәҡәттәр арттыра. Юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт инспекцияһы тәгәрмәс алмаштырыуҙы һуҙмаҫҡа кәңәш итә. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью тапшырыуы студияла Гүзәл Мөхәмәтйәнова. Ҡышҡы тәгәрмәстәргә ҡасан күсергә республикалы юл хәрәкәтенә бәйле ниндәй саралар үтә? Был хаҡта юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт инспекцияһы өлкән инспекторы, полиция майоры Ленар Зиннуров менән әңгәмәләшәбеҙ. Ленар Шамилевич, һаумыһығыҙ. Хәйерле көн. Һава температураһы түбәнәйеүе боҙлауыҡҡа сәбәпсе була, бигерәк тә иртәнге һәм төнгө сәғәттәрҙә. Тимер атты ҡышҡылыҡҡа әҙерләү өсөн тәгәрмәстәрҙе ҡасан алмаштырырға? Әйтергә кирәк, соңғы ваҡытны чынлап та һауа торышы кискен рәүештә үҙгәреп тора. Бу инде көндөҙгө ваҡытта плюс температурасы булып торса, төнгөлөккә 0-ға төшә һәм дә 0-дан да түбәнерәк. Кайбер водительләр үзләренең автомобильләренең тәгәрмәчләрен алыштырдылар, алар хәстәрле булып чыктылар. Инде калган водительләр кем инде бүгенге көндә уйланып тора, алыштырыргамы, алыштырмаскамы, алыштырырга кирәк, чөнки кайбер Башҡортостан Республикасы юлларында бүгенге көндә ҡар яуды, бозлауыҡ күҙ алдында тотола. Һәм дә шуңа күрә кем белә, иртәгәсе көнне бу водительнең шушы яҡҡа барырга туры килергә мөмкин, яисә бозлауыҡ урынға эләгергә мөмкин, һәм дә шул ваҡытта ул аварияға да очрарға мөмкин. Шуңа күрә мотлаҡ рәүештә әлеге ваҡытта алмаштырырға була. Мотлаҡ рәүештә ҡышҡы тәгәрмәчләрне әҙерләп, ваҡытығыҙ булғанда оҙаҡҡа сузмыйса тәгәрмәчләрне алыштырып ҡуйырға кирәк. Ошо көндәрҙә һауа шарттарына бәйле нисә авария теркәлде? Безнең, дип әйтергә кирәк инде, шатлыҡҡа дип әйтсәң дөрөс булыр, чөнки мындай кискен рәүештә зур аварияларның, дип әйтергә кирәк, без күрмәдек һәм дә теркәлмәде. Олай да авариялар саны булып тора. Бу инде иртәнге ваҡытта күперләрне кисеп чыккан, дип әйтергә кирәк, водительләр белән бәйле. Шунан соң шушы йыраҡ районнарда бозлауыҡ формасында барлыҡҡа килде бит инде юлларда. Күпләп авария юҡ, берәү-икәү булды, һәм дә инде анда транспорт, механик, дип әйтергә кирәк, бәрелеш формасында ғына үтте. Юлдарда иртәнге боҙлауыҡ булыу сәбәпле водительдәргә тиҙлекте арттырмау менән бер рәттән тағы ниндәй кәңәштәр бирер инегеҙ? Водительләргә ҡарата инде мин иң беренсе сиратта руль артында булғанда хәүефсез ҡуйышларны ҡаптырып йөрөргә. Анда салонда булған балаларға иғтибар итәргә. Үзләренең пассажирлары турында әйтәм инде. Руль артында булғанда телефоннан сөйләшмәскә, тизлекне арттырмау белән бәйле перекресткаларда чыкканда светофорның яшел сигналын көтөп торырга, шунан соң гына чыгарга. Чөнки күбесенчә безнең водительләр ашыгалар, һәм дә инде кызыл төс янып бетүе белән сарыга ҡуҙғалып китәләр. Тағы да кисәтеп әйтеп китәсе килә инде. Безнең күп перекресткаларда бүгенге көндә камералар, шуңа күрә тизлекне арттырмаска, ашыҡмыйса гына салонда булған пассажирларны, мотлаҡ рәүештә балаларны хәүефсез ҡайыш белән бәйләп, эләктереп, аларны хәүефсез урынға ултыртып, иғтибарлы булып йөрөргә кирәк. Мәктәп уҡыусылары әлеге ваҡытта каникулда, көҙгө каникулда. Каникул алдынан улар менән ниндәйҙер профилактик саралар үткәрелдеме? Бүгенге көндә безнең Эшке эшләр министрлыгы һәм дә инде Мәгариф министрлыгы белән берлектә Башҡортостан территориясында иғтибар юлда балалар дигән профилактик акция үткәрелә. Бу акция барышында без юл хәрәкәте хәүефсезлеге дәүләт инспекциясы сотрудниклары бөтен булган балалар баҡшасында мәктәпләргә барырға тырышабыз. Анда булган балалар белән, ата-аналар белән төрлө сөйләшүләр, лекциялар үткәрәбез. Ҡасанға тиклем үткәрелә был акция? Бу акция безнең 15 ноябргә тиклем үтәчәк. Бу акция барышында без һәр класслар белән, һәр категория балалар белән сөйләшергә тырышачакбыз. Чөнки бәләкәй балалар белән инде элементар юл ҡағиҙәләре турында сөйләшергә кирәк. Зурыраҡ балалар белән, мәсәлән, руль артына ултырмаска, юл ҡағиҙәләрен бозмаска, правовой дип әйтергә кирәк инде, ответственность турында бик күп сүздәр алып барабыз. Ата-аналарга килгәндә инде аларга шушы
юл кагыйдәләре җиренә җиткереп үтәргә һәм балаларны сакларга дигән киңәш белән. Шулай ук балалардың киемендә яктырту элементтары булуы мотлак. Шулай бит? Дөрес, без бүгенге көндә көз җитү белән балаларның киемендә дип әйтергә кирәк, шушы яктырткыч элементларын булдырырга мәҗбүр итәбез, чөнки алар булырга тиеш. Алар водительләргә дип әйтергә кирәк, юлда зур ярдәм, чөнки караңгы вакытта балалар укырга баралар, караңгы вакытта кайталар, төрле кружокларга йөриләр бит инде. Шуңа күрә балаларның үзләре генә йөргән очраклары да бик күп. Водительләр аларны күреп бетермәскә мөмкин. Ә инде бәләкәй генә значок булган вакытта бала әллә кайдан юлда ерактан шушы яктырткыч элемент ярдәмендә ул күренәчәк һәм водитель аңа карата тизлекне дә арттырмас. Һәм дә инде юлны кисеп чыккан баланы ул күрәчәк һәм аңа да юл бирә. Кайда алырга була бу яктырту элементтарын? Яктырткыч элементлар бүгенге көндә алар төрле магазиннарда сатыла, киоскларда бар. Шуңа күрә кемдер интернет аша заказ бирә. Без инде үзебезнең профилактик чараларда, нинди классларда булабыз, шуларга таратырга тырышабыз. Әлеге вакытта инде шушы булган безнең үзебезнең акция вакытында инде ата-аналарга карата хәзер магазиннарда лента формасында да, нинди дә тегү машинасында да эшләп була. Шуңа күрә моны игътибар итәргә кирәк һәм эшләргә кирәк. Үсмерҙәр самокатта йөрергә яраталар. Был төр транспортка бәйле үсмерҙәр катнашлыгында авариялар еш буламы? Бүгенге көндә Башкортстан Республикасында шушы җәйге вакытта дип әйтергә кирәк, барлыгы 11 авария теркәлде балалар белән бәйле. Булар инде электросамокат руль артында булган очракта 11 бала шушы авариясы сәбәбе белән төрле травмалар алырга мәҗбүр булдылар. Шуңа күрә аларның саны кызганычка үткән ел белән чагыштырганда күбәйде, чөнки бу төр транспорт бүгенге көндә бик популяр. Күбесенчә инде Уфа шәһәрендә, зур шәһәрләрдә, районнарда инде алар бик юк, ләкин алар белән бүгенге көндә шушы вакытлыча эш алып барабыз. Ел башынан алганда авариялар күп булдымы һәм үлем усрактары бармы үсмерләр арасында? Үсмерләр арасында кызганычка каршы аварияларның саны күп, 300-дән артык авария теркәлде. 9 баланың гомер үзелде. Шул балаларның категориясын караганда инде 5-се пассажир буларак һәлак булдылар. 2-се велосипед руль артында, 1-се дип әйтергә кирәк, Белорет районында питбайк руль артында һәлак булды һәм 1-се инде җәяүле буларак машинасында Зилайыр районында трактор астына эләкте. Аны инде таптаган водитель руль артында исерек булып чыкты. Был яһәттән ата-әсәләр дә бик күп тапкыр аңлату эшләре алып барырга тиештәрдер. Шулай бит? Ата-әсәләр чынлап та безгә ярдәм итәргә тиешләр, балаларның үзләрен генә калдырмаска тиешләр, юл кагыйдәләренә нык игътибарлы булырга тиешләр. Менә шушы юл кагыйдәләрен бозучыларга карата аерым безнең белән берлектә көрәш алып барырга тиешләр. Чөнки безнең Ички эшләр министрлыгының телефоны бар. Бу телефон 279-32-92. Бу телефон тәүлек әйләнәсенә эшләп килә. Исерек водитель күрсәгез, әгәр дә инде юлда исерек җәяүле яисә балалар руль артында йөргәннәрен күрсәгез, мотлак рәвештә шылтыратырга мөмкин. Монда һәрбер сезнең хәбәр иткән дип әйтергә кирәк инде звонокка безнең һәрбер сотрудник шушыны игътибар белән тыңлап, аны эшкә алачак. Тагы да бүгенге көндә безнең Telegram мессенджерында чат-бот бар. Без шушы чат-бот белән дә бик күп бүгенге көндә исерек водительләр тоттык. Бына үсмергә мотоциклга ултырыр алдынан, рөхсәт бирер алдынан ата-әсәләр нинди кагыйдәләрне истә тотырга тиеш? Монда бер кагыйдә: үсмер 18 яшькә җитмичә, аның водитель таныклыгы булмыйча, үсмергә ата-аналар транспорт алып бирергә тиеш түгелләр. Бу иң беренче киңәш, чөнки
Birinчиден, аларның физик состояниесына исәпкә алырга кирәк. Аларның водитель тоныклыгы булмауы һәм дә инде юлда балаларның игътибарсыз булуы, аларны һәр вакытта дип әйтергә кирәк, юл авариясына китерә. Мәктәп автобустарына кагылышлы авариялар еш теркәләме һәм күпселек осракта аварияларның сәбәбе нимәлә? Безнең шатлыкка мондай очраклар бик аз һәм сирәк. Без алар белән мотлак рәвештә эш алып барабыз. Балалар укырга барыр алдыннан Башкортстан Республикасы территориясендә дип әйтергә кирәк, 1600-дән аша автобус тикшерелде безнең сотрудниклар тарафыннан. Аларның кайсының техосмотры булмаган, кайсының нинди дә булса җитешсезлекләре, кайсының водительнең штрафлары булса, алар балалар йөртүгә кертелмәделәр. Шушы хәбәрләр инде без аларның җитәкчеләренә, мәктәп директорларына хәбәр иттек, алар бүгенге көндә эшләмиләр. Инде профилактик чараларга килгәндә, алар көндә дип әйтергә кирәк, балаларны йөрткән вакытта без аларны игътибарда тотабыз. Юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт инспекциясе якын арала нинди рейдтар үткәрергә ниятләй? Касан башлана? Безнең һәрбер юл алдыннан Башкортстан Республикасында исеркләр белән бәйле күпләп водительләрен тикшерүләр алып барыла. Монда инде без үзебез генә түгел, төрле икенче службалар белән, журналистлар белән берлектә үткәрергә тырышабыз. Шуннан соң күптән түгел генә игътибар җыяулы дигән профилактик чара үтте. Бу җыяулы дип әйтергә кирәк, инде чара вакытында, профилактик операция вакытында без водительләр белән генә түгел, инде җыяулар белән бик күп эшләр алып барылды. Бу инде күбесенчә балалар гына булмасын, олы яшьтәге кешеләр белән дә шушы эшне алып бардык, чөнки алар юл кагыйдәләрен җиренә җиткереп үтәмәскә кайберсе тырышты, чөнки юлны кисеп чыгалар, светофор булган перекресткаларга барып җитмиләр. Бу инде бигрәк хас зур шәһәрләргә, иң беренче чиратта Уфа шәһәрендә бик күп очраклар булды. Шуңа күрә без алар белән эшләргә тырышабыз һәм дә инде эш алып барабыз. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт инспекциясе өлкән инспекторы, полиция майоры Ленар Зиннуров менән әңгәмәләштек. Һау булыгыз.